Учреждение Илишевский лесхоз на сегодняшний день в полном объеме выполняет задачи по уходу за лесом, рубке древесины, проводятся восстановительные и охранные мероприятия. И в прошлом 2020 году, благодаря усилиям членов коллектива, все работы осуществлены своевременно. Государственные задания выполнены полностью. На итоговом совещании коллектива приняли участие секретарь Совета муниципального района Илишевский район Игорь Никифоров, начальник отдела управления лесничествами Назиф Мансуров, представитель школьного лесничества «Березка» с руководителем Ларисой Сахибгареевой. Руководитель Илишевского лесхоза Федрат Якупов проанализировал деятельность предприятия за прошлый год, обозначил основные задачи на текущий. Стоит отметить, что по итогам 2020 года все работы и мероприятия, связанные с доведенным государственным заданием, выполнены качественно, в срок и в полном объеме. Кроме этого, Илишевский лесхоз для выполнения государственного задания и выдачи заработной платы работникам лесхоза занимается производительной деятельностью. Выращиваются саженцы и сеянцы с открытой и закрытой корневой системой для реализации и на собственные нужды. Для этого имеется 4 лесных питомника в 2 шишкосушилках села Ангасяк-Дюртюлинского района и в села Урметово Илишевского района перерабатываются шишки хвойных пород. Также лесхоз занимается заготовкой и переработкой древесины. Для этого в 2020 году приобретена новая ленточная пилорама с заточенным станком. Производится поставка низкосортной древесины на завод общества «Кронашпан». Для выполнения всех вышеуказанных работ за счет субсидий лесхозу выделена техника и инвентарное оборудование на сумму более 9 миллионов рублей. Произведена по госзаданию отводы по выборочным рубкам в объеме 344 километра. Отвод под рубки ухода включает молодняки 150 гектаров, рубки ухода за молодняками проведено тоже 150 гектаров, рубки ухода прорежей 21 гектаров, рубки проходные, рубки 52 гектара. Мониторинг пожарной опасности в лесах путем наземного патрулирования 60 219 гектаров провели, санитарную рубку оздоровительную 14,6 гектаров. Потом лесопатологическое обследование на площади 350 гектаров, лесоразведение на площади 6 гектаров, лесовосстановление на площади 64 гектара, агротехнический уход на площади 441 гектаров, рубки осветления и прочистки общей массы вырублено было где-то 870 километров. Заготовка лесных семян в объеме 90 килограмм, включая объекты, в том числе объекты лесного семеноводства и также спрессовых деревьев в объеме 40 килограмм. Про все выделено было государством субсидии денег в виде суммы 3 миллиона 648 рублей. Это составляет где-то 22%. Справились с этим, плановые задания были выделены каждому под роспись. Турачинское лесничество выполнено на 110%. Вместо 4000 километров 4400 собственников было древесины обеспечили, 25 по Турачам и 37 по Карабашевскому лесничеству. Яркеевское лесничество на 50 собственников обеспечили древесиной в объеме 3033 километра, 152%. Общий доход предприятия в прошлом году составил 16 миллионов 597 тысяч рублей, в том числе от выполнения госзаданий, повторяюсь, 3 миллиона 648 тысяч, 22%. Внебюджетный доход составил 12 949 рублей. Планы на текущий год – повысить доход предприятия, также увеличить количество выращенных сеянцев с закрытой корневой системой.
На собрании присутствовали члены школьного лесничества «Березка» при средней школе села Исанметова. Руководитель лесничества Лариса Сахибгареева рассказала об успехах юных лесоводов и поблагодарила работников организаций за их труд и помощь. Быйыл бит инде пандемия, үткән ел пандемия буларак бик күп кенә эшләр дә тукталып калды. Планлаштырган әйберләр дә бик килеп чыкмады дигәндәй. Тормышта һәр вакытта да җиңү белән, уңышлар белән уңышсызлыклар да бара диләр бит инде. Ничек кенә булмасын, иң беренче чиратта саулык, сәламәтлек, сау-сәламәт булыйк. Алла бирсә исән сау булсак, дәртләнеп тагын да эшләп китербез барыбызга да тагыла дигәндәй. Быел безнең нәрсә инде республикада әлеге дә баягы шул призерлардан үскә менеп китеп булмый, нишләп шулайдыр инде быел тагын икенче урында. Ләкин инде министерство безнең быел җиңүчеләрне генә билгеләде, аларга гына махсус бүләкләр, хәзер бүләкләр дә сорайган инде без призерларда безгә диплом ниндидер бер бүләк кайтачак диделәр инде. Шуннан җәйкене слет булды. Слетта безнең Лиана за высокие показания лесоводства и лесоведения номинациясында. Слетта инде шулай безнең бер кызыбыз катнашкан сәбәпле результат бик килеп чыкмады дияргә. Безнең проблема лесная таксация буенча бер укучы әзерлисебез бар. Менә шул безнең чак кына аксабрак китә. Шуннан инде әле күптән түгел агроинтыйга бардык. Без республика результатында региональный да җиңүче, федеральный да Лиана белән шулай катнаштык. Анда инде безнең агрометео номинациясе, шулай урман буенча да күп кенә сораулар бар иде. Бер укучыбыз инде Лиана Сертинова быел безнең күчте Яркәйгә, икенче мәктәпкә Рахмановка. Шулай булуына карамастан Уфа инде Илешлән командасын представлять итәчәк, үзебезнең командада йөрер диделәр. Нәрсә әйтергә кирәк инде иң беренче чиратта Фират Хаятович Насфирович, сезгә зур рәхмәт. Һәр вакытта да безне поддерживаете. Поддержка бу зур бер канат безнең өчен. Кашан гына мөрәҗәгать итсәк тә юк димисез. Без инде шулай ук сезнең довериенине димәле акларга тырышырбыз дип өметләнәм, чөнки инде нинди дә булса эшкә тотынгач ул иң беренче чиратта үзеңнең җаваплы икәнеңне сизү, җаваплы икәнебезне сизәбез. Хөрмәтле урман хуҗалыгы хезмәткәрләре, сезгә барыгызга да зур рәхмәт. Бухгалтериядә кызлар димен инде сезгә зур рәхмәт. Кашан гына ничек кенә мөрәҗәгать итсәк тә сез безгә юк димисез. Минем бәләкәй генә кырмыскаларыма инде нәрсә генә кирәк барсына да ярдәм итәсез. Фират Хаятович инде былтыр да безне кәңгәшкә ихап парасы иде ди торган иде. Әсәнгә пандемия булгач чыга алмадык. Алла бирсә, илләр көннәр тынычланып пишер дигән әйбер арткарак китсен иде. Шунда бара алсак, чынлап та без әле теория белән генә барабыз. Практика булса безгә әйбәтрәк. Әле Рәйсәбе кемгә әйтсәк тә менә тыңлайсыз, барыгызга да рәхмәт. Ул юк кына әйбердән дә аптырап торган чаклар була. Әлфия апа, сезнең кырга барасы килә. Сезнең кырга барасы килә. Питомник күрергә Алла бирсә, планнар зурдан дигәндәй. Яратып барыр эшегез, эштән арып кайтканыгызны көтүче гаиләгез булуын телим. Дәртләнеп, канатланып эшләгән эшегезнең нәтиҗәсен күреп шатланырга язсын. Әйтәм бит, эш булгачлан инде әрләнмәй дә булмай, әрләүче булганда эш яда әйбәтрәк, тагын да дәртләнеп эшләргә дигән сүз бит инде. Коллективыгызга күз тимәсен, сезнең белән чынлап сокланам. Сезнең һәр вакытта да демократия, һәр вакытта да утырып, хәл итәсез бүтән сорауларыгызны да, миңа сездә шунысы шуй. Безне дә үзегезнең кырга алдыгыз. Сезгә сәламәтлек, уңышлар, яңа җиңүләр. Луиза Шарафутдинова, телерадиокомпания «Илиш».